ментоловая. Мята, мысы перечная мята. Гади кибетникинен тәмле дә, шифалы да үлән чәе ясау серләренә бер ай элек төшенә башлый Халисә ханым. Башта махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүче улы өчен файдалы ичимлек ясаса, соңрак башка сугышчыларга да чәй тутырырга керешә. Чәй капларын алуда игелекле кешеләр ярдәм итсә, үләннәрне үз бакчасыннан җыеп, үзе киптерә. Һәрберсен аерым пакетларга салам. Пакетларга салганнан соң инде һәрберсен аерып торсын өчен нинди кая, нинди чәй икәнен бит иснәп кенә белеп бетереп булмый. Кем ничек айырмый, аларның һәрберсенә менә шушындый биркалар куям. Ул биркаларның бер ягында чәйләрегез тәмле булсын дип язылган русча, икенче ягында мәтрүшкә белән чәй бирелгән. Һәрберсенә ул нинди үләннән икәнен язып куя, шифалы чәйгә күңел җылысын кушарга да онытмый. Кулдан ясап махсус хәрби операция зонасына озаткан чәйләре 1000 ярымнан артып киткән. Пусть этот чай от жажды вас спасает, пусть согревает он вас в холода. Травы эти, молитву читая, собрала для вас я, Халисә апа. Халисә апа үзе җыйган, киптергән һәм ясаган чәйләр янына һәрвакыт менә шундый шигъри юлларны сала. Әнисе Гөлфизә ападан калган тегү машинасы да эшкә ярап куйган. Халисә Хәйбулова аңарда солдатлар өчен эшкә киемнәр, җәймәләр һәм мендәр тушлары тегә. Бу шөгыленә 1 еллап, үзебезнекеләр өчен тегәбез волонтерлык хәрәкәте әгъзасы буларак кирәк-яракларны тегүне өендә башкара. Шушы эшләнешләр вакытта да инде күңелемнән инде үзем белгән дуаларны да укысың инде, шушы балалар теләкләр телисең инде, шушы балалар шушы ичкән кайсы ишә шушы минем ясаган чәйләрне һәрберсе дә исән сайланып кайтсын, кайсы кия шушы киемнәрне һәрберсе дә терелеп кайтсыннар, исән кемнәр госпитальдә булганнар, кемнәр инде сугыш кырында, алар инде исән сайланып кайтсыннар телим инде мин. Бер банка ясар өчен бик күп җыярга кирәк. Сюжетыбыз герое булар белән генә шикләнми, күптән түгел ризык пешерү өчен тәмлекечләр ясауга алынган. Үз бакчасындагы петрушка, укроп, сарымсак, кызыл борычларны җыеп, киптерә һәм ваклата. Бу сарымсакны инде кофевулка салабыз. Ул бик менә шулай. Анасын менә бездә ун кебек килеп чыгалар алар. Аны инде шушы төрле тәмләткечләргә кушырга була. Тиздән Халисә Хәйбулова ясаган әйберләр волонтерлар ярдәме белән махсус хәрби операция зонасына китәчәк. Хуш исле чәйләр белән өй җылысы, киемнәр белән якташлар теләктәшлеге барып җитсен иде дип тырыша, кичләрен тегү машинасы һәм үләннәр тулы савытлар артында уздыручы ханым. Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.